Чираттагы кытлау хаты кабат безгә яңа Терешка авылыннан килде. Мавлютова Хашия Хасан кызын якын дусты, күршесе Рафия Равиловна гаиләсе белән 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең күршебез хакында гел мактап кына телгә алырга була. Хашиябез гомер барышында бик күп төрле сынаулар аркылы үтте. Үз гомерендә җитәрлек югалтулар да кичерде, бик күп шатлык хисләре дә татыды. Аның белән авылда да сукланмаган кешеләр юктыр. Кирәк чагында киңәшен дә бирә ала, юатырга сүзләр дә таба ала ул. Ул һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле, тыйнак, сабыр, тәртипле. Күршебезне без бик эшчән дип тә әйтәсебез килә. Хашия дустыбыз гомере буе безнең белән туганнарча аралашты. Бәйрәмнәр дә, кайгылар да уртак булды безнең. Шелтәсен дә кирәк чакта бирде, мактау сүзләрен дә табып, дәрт истәде. Якыныбыз. Безнең теләк саулык сезгә. Артык берни кирәкми. Таза саулык иң зур байлык, барысына эләкми. Күрше булып узак еллар тату гына яшиек, бергә кунаклар йөришеп, эштә бергә эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Шын күңелдән күрше булып, яшәгән өчен рәхмәт. Синдәй кешеләр сирәк ул, моны кабат әйтәбез. Бүген синең юбилейга шатланышып киләбез. Үрнәк алып синнән һәрчак тырыштык без яшәргә. Бик күп нәрсәне өйрәттең дөрес итеп эшләргә. Бер елмайсаң, өй яктыра, үпкәләсәң, онтасың. Шундый матур шәхес булып безнең янда торасың. Котлы булсын күршекаем түгәрәк туган көнең. Тынычлыкта, иминлектә узсын алда бар төнең. Кадерле Хашия Хасановна, бар теләкләр чынга ашсын. Бәхетле булып мәңге яшәгез, ә инде алдагы җырны күршеләрегездән җылы сәлам итеп кабул итеп алыгыз. Kalsın eyle, bugün canım sina ille bir. Kılgan eşin, yaşayışın eşin, durmuş kuya sina iki birsin ele kütte tügel. Yaşarga da elle yaşarga, sinde bulgan akıl fehm bilen, örnek bulur üçün yaşarga. İki dişin indi ezde tügel, doğru karab dünya yüzüne. Bu dünyanın en görkem yakların, jıya aldın canım üzüne. Dünya matur canım, dünya güzel, sinde yakınlarım bulganıga. Yaşay bildin, direk bulup bizge, tuğan itip qarab tuğanıga. Alda kütken tırmış yıllarında, sina bәхет gene bulsun iş. Uzun ömür dilim sina canım, tağın bir kat tulsun ille bir. İki birsin ele küpte tügel, yaşarga da yaşarga, sinde bulgan akıl fehm bilen, örnek bulur üçün yaşlarga.
tugel yaşarga dal yaşarga sinde bulgan akıl fahm bilen o'rnak bo'lar shun yoshlarga sinde bulgan akıl fahm bilen o'rnak bo'lar shun yoshlarga uzoq yaşa canım uzoq yaşa